Әнье қарлы қыштың қояшлы күндәрінің бірінде безнең өчен иң кадерле булган кешебез Яханшин Айрат Низамулы 70 яшьлек күркәм юбилейын билдәләй. Кадерле 1953 елның 27 гыйнварында Баймак районы Сибай каласының Алтын касабасында дөньяга килә. Мәктәп елларыннан һуң югары белемде Магнитогорск тау металлургия институтында үзләштерә. Хезмәт елы 1970 елда Башкорт бакыр күкерт комбинатында электр слесаре булып башлана. 1973 елдан 75 елдарда Совет армиясында хезмәт итеп кайткандан соң эшен комбинатта дәвам итә. Һәм тырышып эшләп яңа үрдәргә өлгәшә. 2007 елдан алып хаклы ялга сыккансы Башкорт бакыры оешмаһының тияу бушату майдансыгы җитәкчесе булып эшләй. Әлеге вакытта Айрат Низамулы хәләлифете Гөлсинә Галимиян кызы менән Сибай каласының Көньяк касабасында гомер итә. Хаклы ялда булуына карамастан Айрат Низамулы әле лә бигәүдә һәм тырыш. Спорт ярыштарында ул алдынгылар арасында. Кала емәлендә генә түгел, республика, Рәсәй спорт ярыштарына әүдем катнашучысы. Безнең кадерле кешебез бәләкәй сагыннан эшчәр булып үтә. Уның кулыннан килмәгән эше юк. Бер гасан да буш ултырмай. Үзе алсак, кешелекле, изгелекле булганга күрә уны олыгынан кесәһенә тиклем хөрмәт итеп, ихтирам күрсәтәләр, чөнки ул ярдәм һорап килгәнгә ярдәм итә, кәңәшләрен дә бирә. Ошондай сифаттары менән күптәргә үрнәк ул. Кадерле бездә ниндәй генә теләктәр теләһәк тә аз булыр төсле. Һин бездә һәр вакыт авыр сактарда бирешмәккә өйрәттең. Һинең ярдәмең, кәңәшләрең, барлыгың өчен зур рәхмәт. Киләсәктә лә шатлыклы яңлыктардан гына торган көндәрең, сәламәтлек, ян, тән тынычлыгы, бәхеттәр, озын-озак елдар гомер итүеңне теләйбез. Туган көндәр елда кабатлана, ләкин кабатланмай үткәнең, бәхет, шатлык һәм тазалык менән килеп торган һәрбер көткәнең. Гомердә бит елдар билдәләмәй, яшәү дәрте булһын күңелдә. Без теләйбез сәламәтлек, бәхет юлдаш булһын һезгә гомергә. Хәләлифетең Гөлсинә кызың Юлия, кияүң Фәиз, ян сәрдәре Регина, Руфина һәм янең Сармат. Ömürlerde oytar yıllar Hanay una sağat minutlar Ömürden de udun nider bar Ömürden de kıtka nider bar Ömür bir uykav tugul ömür Yaşın nerede gerek yaşlarga Şul ömürdün kaderlerin bilip Yaşar geleli yaşar gel Ömür bir uykav tugul ömür Yaşın nerede gerek yaşar gel Şul ömürdün kaderlerin bilip Yaşar geleli yaşar gel Bilmeydi onun kaderlerin Yugurip kenne utip gitti ul Yüdü bilge yayır sırtlar hala Sesi bilge saldar kerte ul Ömür bir uykav tugul ömür Yaşın nerede gerek yaşlarga Şul ömürdün kaderlerin bilip Yaşar geleli yaşar gel Ömür bir uykav tugul ömür Yaşın nerede gerek yaşlar gel Şul ömürdün kaderlerin bilip Yaşar geleli yaşar gel Köylerdin de malı bütüp bara Tüslerden de tüsü yuvala
Ниләр булды икән был гомер